шактый кызыклы тарихларыбыз булгандыр инде. Аны белән күп идем. Балыкларга да йөрдек, Вятка буена Марсель абыйлар белән. Марсель абый белән ата балыкчы. Менә бер кызык хәле исемдә калган минем. Туфан абыйның инде үткән телләр инде кеше буларак. Күп еллар элек, күп дигәндә бер күпме бер 18-20 еллап инде Искәндәр инде театрда эшлидер минем улым Искәндәр Хәйруллин. Күп уйный, театрда эшли. Бер заман Туфан абый китерә, театрда шундай бер була читка дигән бер драматург үзенең яңа әсәрен килә дә театр коллективына, артистларга, режиссерларга шуны кеше залда укый, үзе укый. Туфан абый бик кызы укыйдыр, рольләргә кереп укыйдыр, бөтен нечкәлекләрен биреп укыйдыр, рәхәтләнеп кызык тыңлыйдыр. Бөтен пьесаларында кабул итеп барады. Бу пьеса бераз гына бәхәс тудырды. Бәхәс тудырды нәрсәдән сюжет буенча ул теге кыз бала әтиянисен судка бирә. Сез мине менә тәэмин итә алмыйсыз, менә мин сезне судка бирәм дип инде. Күбебезгә шамады инде, ничектер килешмәдек без ул сюжет белән, ничек инде кыз бала үзенең әтиянисен судка бирсен дип инде. Туфан абый әйтә, менә бу творческий замысел минем дип, вымысел дип инде, килешегез дип. Бөтенебез дә каршы, күбебез бик каршы, ләкин әйтергә җөрьәт түгел. Чөнки Туфан абый инде зур шәхес, инде зур кеше, аңа болай әйтеп булмый инде. Бөтенебез уялып кына утырабыз. Бер заман Туфан абый: "Әйтегез инде бер-ике сүз генә, әйтегез инде бу әсәр буенча." Искәндәр әйтә: "Ярар, әйтегез, мин бер сүз әйтим инде." Торды да пьесаны сүтеп ташлады. Юк, болай дөрес түгел, монда алдау, монда ялган, дөрес түгел дип. Туфан абый Искәндәр яшьлек максимализм. Яшьлек максимализм белән шулай тегез сүтеп салды пьесаны. Туфан абый бер сүз әйтмәде дә пьеса күтәрде дә чыгып китте. Чыгып китте дә бер 2 ай күренми театрга килми. Безнең кемдер Шәүкәт абыйны күргән дә моны урамда: "Туфан, ник театрга килмисең?" "Бармыйм мин анда. Анда Илдар малай мине пьеса язарга өйрәтә" ди. Әйбәт. Илдар малай пьеса язарга өйрәтә мине. Менә Туфан абыйны бик шәхеснең бер караганда менә бер катлылыгы да чагыла. Ул бер катлы да, кайдыр самими да, кайдыр җитди да, акыллы да. Менә ул төрле буладыр. Ләкин бер бар, ул 200 түгел, ул 200. Һәм анда Туфан ага күңелендә нәрсә булса, күзгә карап сөйләшкәнне яратайды, күзгә карап. Күзгә карап сөйләшкән, һич нисез теге авырта торган сүзләрдә әйтәдер, ул гел мактап кына йөрмидер, теге әдәп саклап менә син шундый гына дип түгел, җитмәгән якларында әйтәдер, җиткән якларында әйтәдер. Кызык кеше иде инде, бик кызык. Теге Марсель абый 79 елларда бер кызыгып китте. Аның ул вакытта Мамадыш глава түгел иде, Мамадышта райком партия секретаре, беренче секретарь, райком секретаре Марсель абыйның дусты иде. Марсель абый әйтә: "Кил әле иде, палаткада менә безнең Вяткада яшә, менә шунда балык тутарсың, син бит балыкчы" ди. Марсель абый риза була да үзе белән Туфан абыйны чакыра. Булар палатка алалар. Палаткалар алалар, һәрберсенә палатка. Марсель абый хатыны Гөлнара белән китә. Туфан абый үзенә бара, үзенә бер палатка куя. Килеп төшәләр, палатка куялар, яши башлыйлар. Марсель абый анда инде ничек үзбәкләр бүләк иткән халатын киеп йөри, һаман кәләпүше, башында кәләпүш, үзбәк кәләпүше, халатын теге чапан, үзбәк чапаны бәйләп куйган уланы, монда кичкенә генә бер пычагы да буладыр янында. Теге рәтен китерә беләдер Марсель абый. Туфан абый инде авыл малай буларак балта эшен яратканга гел нәрсәдер балта белән юнап утыра икән. Гөлнара Марсель абыйның хатыны учакта аш пешерә икән. Булар утрауда яшиләр Вяткада. Тегендә яр буенда Апкомовский дача була. Анда охранниклар, сакчылар утыралар икән. Авыл кешеләре, первый пятилетка дигән авылның кешеләре. Бинокльдан бу сакчылар карап утыралар икән. Тегендә палаткада нишиләр. Шуннан соң авылда сүз киткән: "Там поселился какой-то узбек с женой и с работником".
Этот узбек целый день в кресле сидит, жена все время кушать варит, а этот работник все что-то топором делает, не дают ему отдыха. Бля, шумный характер бар. Міне шундан шыға бейтіл, міне мезек бәрі. Қызық еді. Яры Илдар абай, рахмет.